Есенмісіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Қоржүй бойынша мақсус техника сонын икілеті орттырған Шолы мэрін Өлмәғдиев шунды yükleme берді. Түзушілер финиш сызығына яқынлашалар. Шолының yoqшлы оғырлар қосақанасы Г блогында капитал ремонт тамамлана. Қоржүйі бойынша мақсус техника сонын икілеті орттырға бүгін аппарат кеңешмесі вақытында Шолы мэрін Өлмәғдиев шунды yükleme берді. Есігізге түшірі біз шығарушыларда біз автомобиль ертушілерінің һәм жәулелерінің қорны вақытында жиып олмауларына зорланулары турында көп тапқырлар сөйледік. Бұл хақта шәһәр хакимияты вәкилләре нәрсе айтты? Толығырақ біздің алдағы материалда. Галиаскар Камал бульварында автомобильшілер һәм җәяүлеләр сүзләренчә қорны вакытында җыярга өлгермәгәннәр. Шуңа күрә инде биредә сулыклар барлыкка килгән. Әгәр туңдырса, чын шугалык булачак дип зарлана чалылылар. Нык авыр йөрергә мондый юлларда, юллар чистартылмагач, урында табырга булмый. Шуңа күрә нык авыр. Башкарма комитетта кор белән көрәш тәүлек әйләнәсе алып барыла дип билгеләп үтәләр. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары сүзләренчә, һава шартлары аркасында узган атна җиңел булмаган. У нас за прошедшую неделю выпало почти 62 миллиметра осадков. Это 141% от месячной нормы. В этой связи предприятие автомобильных дорог работало в круглосуточном режиме. Выходило ежедневно на чистку автомобильных дорог более 150 единиц техники и 120 дорожных рабочих. Моннан тыш өстәмә 70 берәмлек техникада җәлеп ителде, чөнки үзебезнеке җитми иде дип хәбәр итте Илья Зуев. 4 көн эчендә бер мизгелдә күпләп кар яуды. Бер атнада кар тугу буенча 1916 рейс ясалган. Чагыштыру өчен узган ел бусан 503 кенә булган. Я думаю, что группировку технических средств нужно не удваивать, а утраивать. Вот вы сказали, по привлечению дополнительных более 100 единиц самосвалов, грузовой техники, уборочной техники. Я думаю, что их должно быть не 100, а 200. Шәһәрне җыештыру өчен акча бар дип ассызыклады шәһәр башлыгы. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Түзүчеләр финиш сызыгына якынлашалар. Шоуның йогышлы авырулар хастаханәсе Г блогында капиталь ремонт тамамлана. Шәһәр мэры Өлмәғдиев медицина учреждениесендә булды һәм эш барышын тикшерде. Нәкъ менә Г блогында авыр хәлдәге пациентлар өчен мельцер автоном бокслар урнашачак. Кайбер пациентларны контактлар сонын киметү һәм инфекция таралмас өчен балконнар аша кабул итәчәкләр. Боксларда 2 койка урын урнаштыру күздә тотыла, әмма хәзер монда алар 4. Әгәр пациентның диагнозы расланса, аны гына түгел, шулай ук аны тикшергән медицина хезмәткәрләрен дә дәвалауга салачаклар. И для того, чтобы максимально исключить человеческий фактор, здесь вентиляция сделана таким образом. Везде идет градиент понижения давления. То есть в коридоре давление за счет вентиляции создается больше. И при открытии двери поток воздуха идет из коридора в палату. Почему? Потому что здесь давление меньше, чтобы не было обратного тока. Бу 7-нче палата, интенсив терапия палатасы, ул барлык катларда да бар. Все розетки и консоль, она подключена тоже к дизель-генератору. Почему? Потому что в случае чего-то, чтобы электроснабжение здесь было всегда постоянное. А здесь будут находиться достаточно тяжелые пациенты, которым требуется тоже медицинская помощь в усиленном объеме, в большем объеме, чем в реанимационном отделении. Шулай ук шәһәр мэры Өлмәғдиев балконнар территориясын явым төшемнәрдән саклап кала алырлык түбәләр оештыру мөмкинлеген карарга тәкъдим итте. На следующий год останется приведение в порядок, капитальный ремонт блока Д, благоустройство, озеленение. Часть расходов город взял на себя в сумме 80 миллионов рублей. Вообще сумма затрат на капитальный ремонт довольно большая. На сегодняшний день отремонтировано более, уже будем говорить, 30 тысяч квадратных метров площадей. Һәм республика бюджетыннан 2,5 миллиард сум сарыф ителгән. Г-блогын быелның 10 декабреннән да соңга калмыйча файдалануга тапшыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Солқын түйуден һәм сезонлы аурулардан саклану ярышчылыгы Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе янәдән кайтты. 35тән артык диңгез деликатесы, кибеттә тунец, омуль, акбалык, нерка, палтус һәм әлбәттә өстәл патшабикәсе Чавычы да бар. Шулы халкын Пушкин урамындагы сәүдә үзәге Сөембикә проспекты 51 адресы буенча көтеп калалар. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе шоллы халкынызның деликатеслары белән беренче ел гына сөендерми. Монда Чавычы һәм кызыл улдык, акбалык, тунец һәм палтус, нерка, кишич һәм белуга сатып алырга мөмкин. Балыклар төрлелегеннән күзләр камаша. Вкусненького, конечно, много. Все вкусненькое. Уже не первый год покупаем, они постоянно сюда приезжают. Ну, нравится северная рыба. Очень вкусно, очень вкусно. Вот захотелось икры, пошла икры купила. Чевычу, белорыбицу, очень вкусно. Потом брюшки чевычи брала в свое время. Очень вкусно. И в холодильнике держится, и все нормально. Диңгез балыгы һәм улдыкта күп витаминнар барлыгын һәркем белә. Мәсәлән, Чавычы омега-3 һәм 6 мой кислотасы, D витамины, аксым, фолий кислотасын кыйммәтле чыганагы. Камчатка балыкларының ясалма рәвештә үстерелмәүе мөһим. Моннан тыш аларны бары тик алма, чия һәм груша утыны төтенендә генә ыслыйлар. Я взяла вот чавычу и белорыбицу. Рыбу люблю. Я рыбу ем с удовольствием, всегда кушаю ее, потому что считаю в рацион для нас, вот, пожилых людей, мне уже под 80 надо. На хлебушек намазываю, вот, и мы с мужем кушали. Камчатка балыгы һәм улдыгы сезнең яңа ел өстәлендә төп ризык булырга мөмкин. Аның тәмен бәйрәмнең барлык кунаклары да бәяләячәк. Ирак көнчыгыш деликатесларын 2 декабрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Актуаль модельләр һәм иң мөһиме уңайлы. Ярышчылыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элеккеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә өшетмәсен, ә бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Белоруссия аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимнюю. Качество очень хорошее. Советую. Кышкы аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле, чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут в слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышкы аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәкрәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 27 ноября по 2 декабря. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. Новый год в санатории «Радуга». 31 декабря. Банкет, яркая шоу-программа. Новогодние праздники со 2 по 8 января. Лечение, спа, тематическая анимация, каток, лыжная трасса. Звоните 20 56 26.